Песня меня научила свободе, песня борцом умереть мне велит. Жизнь моя песней звенела в народе, смерть моя песней борьбы прозвучит. Эш күрсәткән ирне иле онытмас, кабренә эзне суытмас. Муса Җәлилнең соңгы сәламе булып, туган якларына әйләнеп кайткан Моабит дәфтәрләре аны мәңгеләштерде. Бүген чаралар күп җирләрдә үтә. Шуларның берсе Хусейн Ямашев китапханасындадыр. 1914-1918 елларда Муса Җәлил атаклы Хусейни мәдрәсәсенең шәкерте. Мәдрәсәдән ерак түгел, безнең китапхана урнашкан була. Менә шул китапханәгә дәресләрдән соң Муса Җәлил көн саен йөргән һәм анда бик күп китапларны укып чыккан. Шул елларда китапханәнең мөдире булып классик язучы Шәриф Камал эшли. Ул шунда Шәриф Камал белән беренче мәртәбә таныша һәм үзенә тере чын язучыны ача. Җәлилнең Оренбургда яшәүче туганнары да китапханәнең укучылары була. Хадиша Пайзалилова язган «Амайым брати» дигән автографлы китабы бездә саклана. Мандалинасы безнең менә күргәзмәдә Хадиша Пай тәки шушы дөньядан киткәнче безнең китапхананың якын дусты булды. Муса Җәлилнең бер туганының кызы, шәһәрдә яшәүче Елена Абдеева, абыйсын хөрмәтләп, ел саен һәйкәле янына килүчеләргә ихлас рәхмәтле. На самом деле, человек, который жил ради людей и для людей, не может быть забыт. Митингта катнашучылар рәхмәтләрен белдереп калмадылар. Якташларының шигырьләрен дә укыдылар. Юк аягым минем, юк кулым. Нәрсәсең ул иркем булмагач, бар булуым белән юклыгым. Муса Җәлилнең һәйкәленә чәчәкләр китерүчеләр арасында яшьләрнең күп булуы аеруча сөендерде. Чәчәкләр кую, шигырьләрен уку, тормыш юлын барлау, ул барысы да халкың өчен горурлык. Шагыйрьнең юбилеена багышланган мәдәни чара Мирхәйдәр Фәзи исемендәге Татар драма театрында дәвам итте. Өлкә китапханәләре, архивчылар Муса Җәлилнең үз кулы белән язган тарихи документларын тәкъдим иттеләр. До 27 года он работал инструктором Орского уездного комитета РКСМ и ВЛКСМ и по национальным меньшинствам. И ездил по разным небольшим там селам, аулам и составлял различные указания для того, чтобы улучшить работу местных национальных ячеек. Муса Җәлил герой, который прославил не только Россию, нашу страну, который прославил свою малую родину. Большое спасибо всем людям, которые сохраняют память о нем. Җәлилнең 15 еллык юбилеена багышланган мәдәни чара Татар драма театры артистлары катнашындагы «Тормышым моңлы бер җыр булып яңгырады» исемле композиция белән тәмамланды. Оренбургдан Фируза Абсалямова, Татарлар.